Шығарылышыбызны актуал әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сүзне Миңназым Сәфәровка бирәм. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Ул сөйләгән әкиятләрне тыңлап үскән балалар, аларны үзләренең оныкларына сөйләр дип уйларга кирәк. Аның тарихыбызга, мәдәниятыбызга караган дәресләре бик күп татарларның дөньяга күзен ачып кына калдырмыйча, халкыбызга карата булган мөнәсәбәтне дә уңай якка үзгәртүгә зур өлеш кертте. Сүзнең кем турында барганлыгын аңлагансыздыр. Бүгенге кунагыбыз халкыбызның күренекле җәмәгать эшлеклесе, хөр фикерле, туры сүзле халык язучысы Рабит ага Батулла. Хайырлы көн, Рабит ага. Хайырлы көн, исән саулармысыз. Бүген сүзебез безнең редакция фондында сакланучы 124 серияле тарихи цикл турында барыр. Менә бүген кыскача гына шу циклның заманында ничек башланып китүе турында сөйләп китсәгез иде. Бүгенге тамашачыларыбызга. Күптән булган эшләр инде булар. 35 жыл микән инде, 30 жыл микән инде. Бер кеше гомере инде ул, әйме? Бер кеше гомере инде, малайлар да үсеп бетте инде. Үзебезнең малайлар да үсеп бетте инде. Аларга да 30-дан артып китте бит, 35 яшь әйме. Ул әйме бик узак барды. Бер 3 елмы, 4 елмы дәвамында барды. Атнага бер мәртәбә күрсәтелә иде ул. 124 дәрес бүгенге көндә китереп җиткердек без бу дәресләрне. Бүген яши торган Роберт Әхмәтҗановны соңгы тапшыру иде Роберт Әхмәтҗанов турында. Иң борынгы заманнан хикәяләр, тарихи хикәяләр килә дә инде заманга күчтек. Һәм мин бүгенге исән шагыйрьләр, исән шәхесләр турында да сөйли башладым. Менә шушында ул төкәнде, тәмам булды. 124 дәрес бик узын инде ул, атнага бер күрсәткәндә дә ул 4 елга җитә торган, көн сайын күрсәткәндә инде 3 айга җитәргә мөмкин иде. Менә бу тарих бит ул искерми. Дөрес тарих искерми. Үзгәреп тора, ләкин төп материаллар искерми бит. Шуңа күрә мин бүген күрсәтсәк тә начар булмас иде дим. Чөнки андагы мин инде тарихчыларның китабы буенча сөйлим. Тарихчыларның китапларын укыган, үземнән бер генә сүздә дә, бер кәлимә сүздә өстәмәдем мин анда. Һәм ул кызыклыгына килеп чыкты. Әбит абый, менә үзегез шушы тарих белән шөгыльләнгәндә, сез аңа батып чумып эшләгәнсез дип уйларга кирәк инде, 124 серияне булдырыр өчен бит инде аны тарихта йөзәргә кирәк. Үзегезгә берәр нәрсә ачтыгызмы шул вакытта? Тарих чөнки бит тарих бик күп төрле. Кем сөйләсә шул хаклы тарихта. Анда мин әйтеп тә китәм, хәтерем ялгышмаса, кичкенә генә ачышлар булачак дидем мин аларга, вәгъдә иттем. Һәм ул кичкенә генә ачышлар булгалады да. Алга таба күрәсез менә циклына караганда, ул ачышлар әллә ни зур ачышлар түгел, ләкин ниндидер юнәлеш бирә торган ялгышларны төзәтү ягындагы эшләр инде. Шундый тапшырулар барлыкка килде. Тарихны ул гаҗәп кызык бит ул тарихны укый үзең тарихчы булып китәргә дә мөмкин. Мин тарихчы түгел, ләкин мин атаклы тарихчыларыбыздан өйрәнгән кеше. Әйтик, ул вакытта исән иде Миркасым Госманов, бик тирән, аннан соң Дамир Исхаковлар, әйтик, Нәфис Әммәтләр яки Бакыйлар сөйләү буенча тарих мин язып бардым. Урыннары җәннәттә булсын дигән аларның язмасын мин чыгардым, калын китап. Алар тарих сөйләделәр. Үзләренең тарихын, халык тарихын сөйләделәр. Һәм ул басылып чыкты, ул бик популяр, халык аны укый. Менә шуннан килеп чыга инде тапшырулар шу килеп чыга. Нигездә әнә шушы урыннары җәннәттә булсын дигән китап сөйләгәннәргә нигезләнеп ия. Анда миннән сүз өстәлмәгән. Ул вакыттагы атаклы тарихчылардан сезгә киная булмадымы менә? Батулла кем булган әле ул язучы, ләкин тарих турында менә шундый фикер йөртә дигән сүз кинаялы сүзләр ишетмәдегезме? Кычкырып әйткәннәрен ишетмәдем. Тарихчылар тарафыннан миңа ниндидер бер ризасызлыкта ишетелмәде. Беренчедән мин аларның алар язган тарихтан өйрәнәм бит. Һәм халыкка җиткердегез. Халыкка, ул мин популярлаштырып. Әлбәттә инде. Мәсәлән,
бәрәңгә казып яткандай Батулла дәресләре килә башласалар, көрәкләрен җиргә шәнчеп, тегендә кирип Батулла дәресен карап, аннан соң яңадан эшләрен дәвам итәләр. Мин ултырда хатлар да язалар иде. Бик күп хатлар алдым. Бик күп, 300-400 хат килә торган иде. Димәк, халык сусаган тарихка беләселәре килә. Әйтик, мәсәлән, татар игесе булганмы, юкмы дигән әйбер хәл ителә хәзер. Менә интернетка кирип карасагыз, булмаган татар игесе. Руслар, ул руслар тарафына, урыс тарихчылары тарафыннан шулай әйтелә. Татарлар булса әйтер идең инде, без акланырга тырышабыз дип. Юк бит. Иң беренче әйткән сүзе Гумилев. Я всю жизнь защищал татар от клеветы дигән мәкаләсе чыкты русча. Ягъни менә бу уйдырма икәнлеген исбат итте ул. Киресенчә Алтын Урда белән Мәскәү чынлыкта бергәләшеп яшәгәннәр. Килешеп яшәгәннәр. Мәскәү белән Мәскәү Алтын Урданың вассалы булган. Килештереп эшләгән. Җитәкчеләрен килештереп куйган, әйме? Менә шушындый ачышларга да килеп чыктык заманында. Мәсәлән, кайбер чиракта язалар, Мамай хан дип язалар. Мамай хан түгел. Мамай темник кына, ягъни гаскәр башлыгы. 10 меңлек гаскәр башлыгы ул. Тарих бит инде бүген тормышыбызда тарихка кирип калачак. Шушы 124 сериядә үзелгән тарихны язарга иде дәвамын дигән фикер килгән юк башыгызга. Дәвам итәргә дигән. Дәвам итү ул килер бүгенгә килеп терәлдек дидем бит инде. Инде алар инде хәзер мәрхүмнәр инде. Ләкин алар турында сөйләргә кирәк. Шәхесләр, зур шәхесләребез бар. Мәсәлән, Роберт Әхмәтҗановта біз төртелеп калдык. Мин аның иҗатына бәя бирдем. Әле үзе исән иде ул вакытта. Аннан соң алга таба күп шагыйрьләр бар бит. Аларда алгай диши. Хәсән Туфаны бар, аның Нәкый Сәмбәте бар, ул да шагыйрь име, Җәлиле бар, аның име, Сәгыйть Рәмиев, Дәрдемәндләр бар, алар турында сөйләмәдем бит. Бер дәвам итәргә кирәк. Амин, шулай булсын. Инде Батулла дәресләре дигән телевизион тапшыруны без Алла бирсә, бүгеннән башлап кабатлап күрсәтә башлыйбыз. Хәерле көн Татарстан тапшыру кысаларында. Бирсен Ходай. Аллага тапшырыйк.